Үзем теләгән идем. Зиләба миңа шуның турында сөйләде. Казаннан мәгълүмат килгәч, уйладым менә быел Камиләне әзерләп җибәрергә дип. Ул иң достойный кеше бездән барырга дип уйлаган идем. Иң әзер татар телендә матур итеп сөйли торган бала, аңлый татарча. Нигез әтиегез кем сезне татар телен өйрәтте? Алар Башкортстаннан килделәр, Алматага, Казахстан. Аннан соң Канадага күчеп, мин анда тудым. Минем белән татарча сөйләделәр. Бәләкәй чактан минем зур апаем белән абыем бар һәм минем исемнәре ничек алар? Илдар белән Диана. Ирадмир минем бәләкәй энем. Сез дүртәү. Барысы да татарча белә. Тагын безнең олимпиадага килеп тагын җиңә ала торган яшьләр бармы? Бүгенге көнне мин уйлыйм Камилә безнең, наверное, ике Торонтодага да, Монреаль өчен дә бер генә бала дип уйлыйм мин. Иң әйбәт, иң яхшы сөйли торган бала Камилә буладыр инде. Без гаиләм белән Сабантуйга барабыз. Курбан байрамга, Ураза байрамга, өйдә татар ашларны пешерәбез. Тырышабыз татар культурасын сакларга. Бездә 60-тан да артык гаилә теркәлгән. Монреальдә 300-дән дә артык татарлар яшиләр дип уйлыйбыз. Чөнки кешеләр бар, кем безнең шараларга йөрми, безнең белән аралашмый, шуңа күрә беләбез күбрәк алар. Торонтода инде татарлар күбрәк, Торонто үзе дә зур Монреальгә караганда. Сабантуйга күп кенә кеше килә безнең, наверное, где-то 80-ннән артык кеше килә. Былтыр үткәргән идек октябрь аенда Курбан байрамын. Наверное, где-то 70-ләп кеше килгәндер. Быел матур итеп Шәкшәк байрамын алып үткәрдегез январь аенда. Безнең беренче балалар үзләре катнашканнар, спектакльне күрсәттек әти-әниләргә. Безнең бит балалар анда туып үскән балалар. Алар өчен татар теле беренче түгел бит инде. Чөнки садикка кадәр син аның белән 1 яшь 12 ай сөйләшә аласың. Аннан соң балалар бит садикка китәләр. Садикта я инглишчә, французча, я рус садиклар бездә бар. Шунда баралар да татар телен бөтенләй онытырга мөмкинчелек бар. Ләкин әгәр дә әти-әниләре ярдәм итсәләр, сөйләшсәләр, әкиятләр укысалар. Хәзер инде интернетта күп кенә бар ни, мультфильмдар да бар. Абдулла Тукайга багышлап чара үткәзгән, Су анасы әкиятен, аны балалар белән бергә карап, разбирать итеп, рәсемнәр ясатып балалардан одновременно сүзләр язып, берничә глагол, берничә прилагательный, существительный, un глагол, un прилагательный, un существительный. Ничә бала йөри менә шундый дәрескә? Дәрес түгел ул. Уен дип әйтикме? Уен, 5 бала булып, наверное. Былтыр эшли башлады. Ничә яшьтәге балалар? Ничә яшьтәге? Наверное, 6-8 kun. 6-8 kun. Канададан килгән сеңел алдында ятмы урысча гына сөйләшү, татарча белмәү? Минем беренчедән минем әнием укытучы татар теленнән. Без гаиләдә татарча сөйләшәбез. Мин үзем дә Башкортстан ягыннан, Камиләнең әти-әнисе туган ягыннан. Сеңелең олимпиадада җиңү турында хәбәр чыккач, нәрсә дип уйладың? Ай, молодец дип уйладыңмы? Гаҗәп булдымы? Булмастырлар дип уйладыңмы? Мин бит ул театрда булдым, карадым. Прям гордость булды инде. Калтырап тордым, шуның беренче тапкыр шундый. Мин бик гордость алдым. Горурланасың. Горурландым. Син дусларың белән нинди телдә сөйләшәсең?